МЧС торак комплексы Татарстанда иң озак сафка бастырылышы кырылмаларының берсе, аны 2008 елда ук төзи башлаганнар иде. Әмма үй туян 10 елдан артык көтәргә туры килә. Ниһаять бу эш йортны быел төзеп тапшырырга шандыралар. Әле моннан ярты елда белек кенә бу урыннарда су байкыры иде. Эшкә ышанычлы төзелеш компаниясе алынгач, диварлар күзгә күренеп күтәрелә. 1200-дан артык кеше эшли анда хәзер көн саен. Башында кран 9 башында кран гына тора. Шуңа күрә бу бик зур площадка, даже Россия буенча масштабка караганда. Әлеге йортлар 1200 гаиләне бәхетле итәр дип көтелә. Татарстан буенча мондый үз кушын көтүк булганнар әле 2000 ярым тирәсе. Сакалы төзелешләрнең барысы да диярлек Казанда, бер йорт Алабугада. Стратегическая задача. Татарстан президенты куйган стратегик бурыч агымдагы елда проблемалы объектларның барысында кулланышка тапшыру. Хәзерге вакытта 7 объектта эш бара. Төзелеш монтажлау эшләрен беренче кварталда ук төгәлләргә ният. Йорт тирәсен төзекләндерү икенче кварталга кала. Әмнәсфей тарафыннан алданган милекчеләргә Рауиз Гәрәев һәм Аграрная урамындагы йортлардан фатир алу мөмкинлеге бар. Яңа ел алдыннан президент шундый карар кабул итте. Әлеге максатка республика бюджетыннан 1 миллиард сум бүлеп бирелә. Әмма фатирдан баш тартып, компенсация алып булмаячак. Торакны мәйданы буенча да сораулар шактый. Доплаты, либо, соответственно, возвращение денег. Әзер фатирның мәйданы зуррак яки кичерәк булса, өстәмә акча түләргә яисә киресенчә аны кайтарырга мөмкинме дип сорыйлар. Әгәр дә бу хакта килешүдә әйтелгән икән, әлбәттә. Белүемчә, Свей фирмасы килешүләрендә бу хакта язылган, фонныкларда барысында да түгел. Хакимияттәгеләрне комиссар Габишев урамындагы Мелодия торак комплексы да борчый. Анда эш тукталмаса да темплар канәгатьләнерлек түгел. Йортны инде 3 ел тапшыра алмыйлар. Хәзер төзелеш компаниясының эше арбитраж судтан банкрот дип танысалар, аны да федераль программага кертеп, ел ахырына кадәр файдалануга тапшырырга исәп. Рәмзилә Афиятуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.